Kozan uramnарын тоғында yoqtıraq итәргә жиналар. Кайбер урыннарда фонарьлар яңартылды. Урнаштыру ничек бара? Кайсы урамнарда бу хакта тулырак язмада. Караңгы төшсә дә яктырткычлар кабынмаган. Чөнки Ямашев урамында ишек алдында утларның бер өлешегенә сакланган, калганнары эшләми. Очень проблемно идти с детьми, допустим, со школы, уже темнеет. Шәһәрдә караңгы ишек аллары елдан-ел кими бара. Быел гына да 250-дән артык ишек алдында яктырткычлар яңартыла. Алар арасында Воровский урамы да бар. Яктырткычларны куеп бетереп, кабызырга җыенабыз. Ут безнең ишек алды программасы буенча тоташтырыла. 266 благоустраиваемых. 266 төзекләндерелгән ишек алдының 118-дә өр-яңадан яктырткычлар урнашылды. Якты урам беренчедән уңайлы, икенчедән төнлә йөрүчеләр өчен куркыныч түгел. Бу юнәлештә эш дәвам итә. Ел ахырына республиканың район җирлекләрендә шулай ук Казан паркларында да ут баганалары урнаштырыла. ТССРның 100-еллыгы скверының яктырту шилтәре яңартылды. Ут баганалары Салават күпере, Балыкчы бакчасы, Светлая долина паркларына, Юнусов мәйданына урнаштырылды. Планнар зурдан, алга таба шәһәрне тулаем яктырту системасын яңарту өчен бердәм концепция төзү. Ойзля Батырханова, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.